Көптен көтілген вақиға Қазанда кафтан хәзергі заман түрік дизайнерлары күздігінен Ғұсман империясы киімнері көргәзмәсі ашылды. Ул Қазан Кремль музей тыюлығының Манеж көргәзмәләр залында 13 декабрьгә кадәр эшләячәк. Көргәзмәдә сарайдагы оригиналь Ғұсман костюмнарының реконструкцияләре тәкъдим ителгән. Затлы киемнәрне хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Телеэкраннарда баручы гаҗәеп гасыр сериалын яратып караучылар яраткан актерларының киемнәрен хәзер үз күзләре белән күрә ала. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы тарафыннан Ғұсман империясы костюмнары күргәзмәсе оештырылды. Biz bu күргәзмәне бик озак көткән идек. Ул инде беренче кварталда булырга тиеш иде. Ну бит менә елы шулай бик авыр туры килде. Ну безгә ниндидер менә җылылык алып килеп, менә ул менә ноябрь аенда килеп җитте безгә бу костюмнар күргәзмәсе. Чынлап та менә мустақим йөз үзе бу костюмнар аша безгә якынлашты кебек бүген. Бик матуралар, çok güzelдиләр үзләре төрекләр. Без дә чынлап та ризалашабыз, чөнки менә шундый тырышлык белән, шундый хөрмәт белән аякка бастырганнар бу. Менә шушы матур костюмнарны кидереп образларга. Ғұсман империясы 1299 елдан алып 1922 елга кадәр яшәгән иң көчле дәүләтләрнең берсе. Территориаль шикләр даими киңәю һәм дәүләт шактый күп төрле халыкларны һәм мәдәниятләрне үз иченә алу сәбәпле Ғұсман империясы бик күп төрле киемнәре белән аерылып торган. Киемнәрнең купшылыгы Ғұсман дәүләтенең көч-куәтен һәм әлбәттә байлыгын чагылдырган. Әлеге костюмнар хәзерге заман төрек дизайнерларына илһам чыганагы. Кафтан Ғұсман империясы киемнәре күргәзмәсендә барлыгы 21 костюм тәкъдим ителгән. Аларны әзерләгәндә ефәк, сатин, шифон, мех, киндер тукымалар файдаланылган. Бизәнү әйберләре сыйфатында алтын һәм көмеш җипләрдән аппликациялар, пайеткалар, инҗеләр һәм сәйләннәр, инглиз челтәрләре һәм гипюр кулланылган. Анталияның даими белем бирү институты дизайнерлары күргәзмә өчен заманча интерпретацияда Сөембикә ханбикә костюмын махсус әзерләгән. Осталар традицион татар хатын-кызлары киеменә нигезләнеп, Сөембикә ханбикә белән бәйле тарихи вакыйгаларга таянып эш иткән. 20 yılı Türkiye ile Rusya arasında diplomatik ilişkilerin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Bu yıl Rusya hem Türkiye arasında diplomatik münasebetler urnaşuğa 100 yıl. Şulay uq tayaslar uyuşuğa da 100 yıl. Әлеге күркәм даталарны берләштереп, без Казанда күргәзмә оештырырга булдык. Күргәзмә Казан Кремль музей тыюлыгының Манеж күргәзмәләр залында 13 декабрьгә кадәр эшләячәк. Айзилә Батырханова, Тагир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.